Хөрмәтле тамашачылар, мәктәптән киләчәк буынга тапшырыла торган иң яхшы белем тыштагы вакыйгалар белән кешенең эчке дөньясын очраштыруындадыр. Укытучы, тирә-юнебездә булган торганнарны күңелебезгә юл күрсәтүче шәхестер. Шул хакыйкатьне дә истән чыгармаска кирәк. Бервакытта да үзгәрми торган, берөзлексез сабакларын биреп торучы иң дөрес юл күрсәтүче остаз ул, тормыш. Шулай да турыдан-туры аннан сабак алу юлында адашканнарга арадашчылар кирәк. Ә бу арадашчыларның иң күркәме тормыш белән кешене бәйләнештә тотып, вакыйгаларның буталчык якларын ачыклаучылар, укытучылар. Укытучыларны аңларга теләмәүчеләр өчен исә вакыйгаларның түзә алмаслык авыр теле ачыла һәм моңа дучар булучылар фаҗигагә тарый. Абау, башым! Башым бик авырта, башым! Башым, башым бик авырта, башым! Ах, башым! Таһир, ипине анда куйма, идәнгә төште бит. Мондый нәрсә белән шаярырга ярамый. Без монда ипи пешерәбез. Халыкның сәламәтлеген какшатырга хакыбыз юк. Шундый икмәкне үз балагызга ашатыр идегезме? Уйлап эш итегез. Исәнмесез. Без шәһәр сәламәтлек идарәсеннән киләбез, тикшерү үткәрәбез. Хуш килдегез, рәхим итегез. Афәрин, бик чиста күренә. Ашыкмагыз, табиб әфәнде, бу урыннан гына белеп булмый. Ашханәне карап чыгыйк, анда нәрсә генә юктыр әле, ә? Бу якка басыгыз әле. Кулларыгыз, киемнәрегез чиста микән? Флүр әфәнде, иптәшләргә комачауламыйк. Ярар, табиб әфәнде. Артык йомшак булырга да ярамый бит. Халыкның сәламәтлеге өчен тырышабыз бит. Саклык белән эш итәргә кирәк безгә. Ашханә кайда? Анда да кереп карыйк әле. Әйдә, узыгыз. Сез мәшәкатьләнмәгез, табиб әфәнде. Иптәшем белән генә карап чыгарбыз. Бу казанны соңгы тапкыр кайчан юдыгыз? Камырны бушаткан саен чистартабыз. Мөмкин кадәр чиста тотарга кирәк. Халыкның сәламәтлеге бик мөһим. Шулай бит? Әйе, дөрес әйтәсез. Мондый урыннарда бактерияләр бик тиз үрчи, чисталыкка әһәмият бирергә кирәк. Икмәкләрдә нәрсә генә табылмый. Кадак дисеңме, тимер кыл, йон дисеңме, үле тычкан дисеңме, ниләр генә юк. Әгәр дә мәгәр боларның берсенә генә юлыксам да, ике уйлап тормам, ябып куям пекарняңны. Нинди кадак, нинди тычкан булсын ди монда, хезмәткәр әфәнде. Минем балаларым да бит моннан ипине ашый. Ә бу диварларны еш чистартасызмы? Әлбәттә. Аннары икенчедән казанны кулланмаганда өстен каплап Гадел куегыз. әфәнде, нәрсә бу? Юк. Мөмкин түгел бит бу. Мөмкинме, юкмы дип сорамыйм мин синнән. Бу ни бу? Оятың бармы синең? Намусың ничек кушты моны эшләргә, ә? Шушы оннан ясаласы ипине халыкка ашатырга уйладың, шулаймы? Ни, иптәшләр, ничек болай булырга мөмкин соң? Бу нәрсә, нәрсә бу? Күзләрең күрмиме синең, ә? Табибка да күрсәтеп ябып куябыз пекарняңны хәзер. Ярар. Туктагыз, э, хезмәткәр әфәнде, бу мөмкин түгел. Ничек болай булырга мөмкин? Белмим. Протокол язырга кирәк. Белмим инде, белмим, нишләрбез икән. Югыйсә, начар кешегә дә ошамагансыз. Язсам, эшләрең хөртиләнәчәк, абруең төшәчәк. Тычканны пекарня дип йөртә башлаячаклар аннары үзеңне. Гадел әфәнде, теләсәгез берәр әмәлен табыйк. Пекарняегызның ябылуын әлбәттә сез дә, без дә теләмибез. Аннары тычкан да ялгышлык белән генә килеп төшкәндер әле монда. Ничек уйлыйсыз? Протокол языйкмы әллә инде? Күрмәмешкә салышыйкмы? Әле һаман да башыма сыймый. Моңа кадәр минем монда беркайчан да тычкан очратканым булмады. Чөнки бу урынны һәрвакыт юып, чистартып торалар. Эшлисе акча бер дә мөһим түгел. Ә халык алдында ышанычны югалтырга теләмим. Яхшы. Әйдәгез, табиб әфәнде, чыгабыз. Бу ничек булырга мөмкин? Ничек? Каян килеп чыкты ул тычкан? Каян? Нигә игътибарлы булмыйсыз соң? Минем пекарняда нишләп тычкан булырга тиеш, ә? Башым җитми. Каян килеп керергә мөмкин соң ул тычкан? Ипи чыгарыла торган җирдә ни өчен тычкан булырга тиеш? Ни өчен? Тагын тычкан күрсәм, үзем ябып куям бу пекарняны. Кешеләргә таза ипи ашатмагач, кергән акча хәләл табыш буламы соң инде ул? Бу җирләрне ешрак чистартырга Әйе, кирәк. чистартабыз. Бурзыкларның өсте ябык булсын. Ярар, ябып куярбыз. Бер дә матур күренми. Һәм шушы чүп савытын да чистартыгыз. Менә боларны, боларны. Кара әле, нәрсә бу? Халкыбыз ашый торган ризыклар эчендә үле тычкан ята. Хикмәт, бу каян кергән Синнән монда? аны сорамыйлар. Халыкның сәламәтлеге белән шаярасыз. Өстәвенә оялмыйча каян кергән дип миннән сорыйсыз. Әфәндем, берәр ялгышлык булгандыр. Хәзер эш урыныңны ябып куйгач белерсең. Зинһар өчен алай итмәгез. Бу урын минем яшәү чыганагым. Валлахи, күрмәдем мин аны. Күргән булсам, Безнең эштә йомшак булырга ярамый. Хәзер сатып алучылар моны белсәләр, нәрсә эшләрсең икән, ә? Менә бит. Сине дә кызганам югыйсә. Нишлисең бит? Кеше бит сез. Алайса нәрсә эшләргә инде хәзер? Нишлибезме? Син Дустым, бу хәлне белеп алсалар, Нинди хәлне? Менә шушы хәлне. Икебездән башка белүче юк бит. Кайгырма, дустым. Бу заманда ачык күзле булырга кирәк. Кесә турында уйларга кирәк. Сәүдәгәрләр халыктан ала, без дә алардан алабыз. Ләкин мин куркам. Ташла, курыкма, дустым, берни булмас. Флюр абый, мөдир әфәнде сезне чакыра. Ярар. Нигә чакырдым икән? Керегез. Болай ярамый, Филер. Халык шикаятьләр юллап тора, ә бернинди штраф салу, кибет ябу очрагы да юк. Без дә аптырыйбыз, әфәндем. Чарасын күрәләр, димәк. Шикаять булган җирләрне күпме тикшерсәк тә, бер нәрсә дә таба алмыйбыз. Кеше сәламәтлеге бик мөһим, Филүр әфәнде. Без аларның сәламәтлеге өчен җаваплыбыз. Үз мәнфәгате өчен җиңел юл белән генә акча эшли торган халыкның сәламәтлеген куркыныч астына куючы сәүдәгәр белән намуслы сәүдәгәрне аера белергә кирәк. Кешеләр безгә ышаналар. Аларның ышанычларын акларга тиешбез. Үтенеп сорыйм сездән, зинһар өчен, тагы да игътибарлырак булыгыз. Кеше сәламәтлеге белән шаяручы да, шаяртучы да рәхәт күрмәс. Рәхим итегез, утырыгыз. Әфәндем, ышаныгыз, без кулдан килгәнне эшлибез. Шулай, әфәндем. Эшлибез, эшлибез дисез, ә нәтиҗә? Һа, икенчедән, тикшерүләргә рәсми машина белән бармыйсыз икән хәзер. Яңа машина алгансыз. Котлы булсын. Рәхмәт, әфәндем. Ташла, башыңны катырма. Берни булмас. Ташлыйк хәзер бу эшләрне. Бу эшләр фаш булса, икебезне дә куып чыгарырлар. Хурлык баганасына кадакларлар. Янә такылдый башладың. Ничә мәртәбә әйттем бит сиңа. Заманасы шундый, күпме ачык күзле булсаң, шуның кадәр рәхәттә йөзәрсең. Ә белсәләр? Миңа мөдирнең сүз сөрешеп бер дә ошамады. Кем белергә мөмкин? Икебездән башка белүче бармыни? Табибны дисеңме? Моңа кадәр белдеме ул? Алло. Ни булды? Нәрсә бар? Нәрсә? Ә? Бала бит баш авыртырга да мөмкин, эч авыртырга да ярый инде, нәрсә булсын? Булды, ярар, киләм хәзер. Ярар, ярар, сөйләштек. Бу хатын-кызларны зарлану да зарлану. Бер баланы карый алмыйлар, ә? Уф. Әни, бик нык башым авырта. Тамагым да авырта. Йота да алмыйм. Салкын нәрсәләр ашамадыңмы, балам? Ашамадым, әни, валлахи ашамадым. Әтиең кайткач табибка алып барырбыз сине. Менә кайтты да. А, башым. Иртәдән бирле менә шулай иңрәп ята. Бала ул, кайгырма, берни булмагандыр. Ничек хәлләрең, улым? Башым бик авырта, әтием. Мәктәпкә бармас өчен кылану булмасын тагын. Нәрсә сөйлисең син, Филүр? Күрмисеңмени баланың иңрәп ятканын? Ах, башым. Ах, сине, иркә песи. Әниең аналгин биргәч, шундук бетә авыртуың. Асия. Инде икенче өебез дә бар. Каян алдың, нинди акчага? Тырышып алган акчага. Иртәгә баланы хастаханәгә алып барыйк. Иртәгә бит өйнең ордеры буенча йөрергә кирәк. Хастаханәгә алып барырга вакытым булмас минем. Башым. Ярар, карарбыз иртәгә. Абау, башым. Кайнар клиндер сатам, кайнар клиндер. О, клиндер сатасың димәк. Рөхсәт кәгазең бармы соң? Кайда күрсәт? О, рәхәтләнеп закон бозып йөрисез, ә? Хәзер штраф язгач, акылга килерсез. Зинһар өчен алай итмәгез, абый. Болай да көчкә акча эшлим. Күрәсеңме, оялмыйча һаман сөйләшә. Кешеләрнең сәламәтлегеме, әллә инде синең акча эшләвең мөһимрәк? Бүтән клиндер саттырмыйм мин сиңа. Алай итмәгез, зинһар өчен, кызганыгыз мине. Алдан чистамы, юкмы, тикшереп карагыз, аннары салырсыз. Интекмә юкка, ничек штраф саласын синнән өйрәнәчәк түгелмен. Ал шуның арбасын. Абый, зинһар өчен тимәгез, Алла хакына. Алмагыз арбаны, абый. Калдырыгыз инде, абый, калдырыгыз. Үтенәм сездән. Юлыңда бул. Нигә тидең инде шул егеткә? Күпме ялынды бит бичара. Мескеннәргә бәйләнергә кирәк, дустым. Һәм әйбәт җим, һәм дә башың катасы түгел. Ишетмәдеңмени мөдирнең әйткәннәрен? Шикләнмәсен өчен берничә кешене корбан итеп эшебезне дәвам иттерәчәкбез. Бу эшнең тәртибе шундый, дускай. Шайтан башлык икәнсең. Хәзер элеккечә дәвам. Табиб килмәдеме әле? Озакламый килер. Ул да бигрәк беркатлы, аягүрә йоклый мескен. Йокласын, йокласын. Уяна гына күрмәсен. Әйдә эшкә керешик. Саулык хезмәткәрләре килә. Килсеннәр, дустым, нигә куркасың? Утыр әйдә, утыр. Гадел әфәнде, аларны күрүгә куркудан нишләргә белмәдем. Бөтенесе тәртиптә булса, нигә куркырга? Алай димә. Син ишетмәгәнсең бугай. Бөтен иптәшләр белә. 100 тапкыр чистартып карасаң да, Филүр әфәндедән котылып булмый. Нәрсә эшләргә мөмкин соң ул, әйдә, әйт. Бүген берәр төрле җитешсезлек табып карасын. Үткән айда тапкан тычканны һаман оныта алмыйм. Пекарниемда нишләп йөрсен тычкан, нишләп, әйт әле. Ташла син тычканны. Филүр әфәнде үзенә кирәкне алыр өчен һичшиксез берәр сәбәп табыр әле ул. Ярар, мин үземә киттем. Аллаһ ярдәм бирсен сиңа. О, Гадел әфәнде, карап торам безне ишек төбендә үк каршы аласыз, ә? Нәрсә, он капчыкларында тагын үле тычкан бармы әллә, ә? Явыз кешенең начарлыгыннан сакла мине, Раббым. О, сөбханалла, бәрәкалла, бик әйбәт. Бөтен җир чип-чиста. Бик ошады миңа. Ашханәгә дә кереп карыйк әле. Ни, табиб әфәнде. Тегесе монысы булырга мөмкин. Сез тагын ипиләрне карап чыгыгыз. Ярар, ярар. Бик шәп. Пекарня дигәнең менә мондый булырга тиеш, ялтырап кына тора. Аллаһ ярдәм бирсен. Филүр әфәнде. Бигрәк оста икәнсез. Мин дә сездән нәкъ шушындый нәрсәне көтеп тора идем. Хезмәттәшләрем дөрес әйткәннәр, димәк. Үле тычканнар куеп шантаж ясыйсыз икән. Сезнең эшегез тикшерү түгел, шантажчылык. Кара йөзләр сез. Кара йөзләр. Монда мин тикшерүче. Син гади кибетче. Бу тычканны мин куйганга кем ышансын? Әйт. Мин ни әйтсәм шул булыр. Шуңа кара йөзләр дидем сезгә. Шундый күркәм вазыйфагызны начарлыкка юнәлтәсез. Һөнәрегезгә тап төшерәсез, кара йөзләр. Яб авызыңны, вәгазь сөйләп торма миңа. Кармакка эләктең инде. Әйт әле хәзер, нишлим? Әйт! Протокол язып пекарняңны ябыйммы? Юкса берәр әмәлен табасыңмы? Син нинди кеше, ә? Халык ипи көтә миннән. Бу урын ябылса, халык нишләр? Кешеләрнең ризыгы белән ничек шаяра аласың син? Җавабыңны көтәм. Залимнан хак дәгъваламыйлар. Кеше булсаң, син моны эшләмәс идең. Әмма җәберсетелгән кешенең рәнҗеше төсәсен исеңнән чыгарма. Ходайдан сорыйм, ул тычкан бер көн табыныңда булсын. Менә бит. Телең түгел, кулың сөйләсен. Я барып әйтсә? Әйтсен, кем ышандыра аңа? Әйдә, рәхим итегез, табиб әфәнде. Берәр нәрсә булдымы әллә, абый? Юк, сез эшегезне карагыз. Юк, булмый болай. Болай булмый. Яхшы кешеләрнең кыюсызлыклары һәм сүлпәнлекләре аркасында әшәкеләр өстенлек итә. Тамагым. Тамагым авырта, әни. Йота алмыйм, ашый алмыйм. Әнием. Керегез. Нәрсә кирәк иде? Ни, әфәндем, мин үзем пекарня хуҗасы. Шикаять кылырга килдем монда. Рәхим итегез, утырыгыз. Бетте баш. Безне әләкләргә килгән. Әләкләсә ни? Берни исбатлый алмый. Валлаһи, бик куркам. Берни булмас. Филер әфәнде, сезне мөдир әфәнде чакыра. Бер нәрсә сиздермә. Мин мөдир белән сөйләшәм. Берәр чарасын күрербез әле. Ярар, ярар. Керегез. Безне чакыргансыз икән, әфәндем. Рәхим итегез, утырыгыз. Әле генә монда бер пекарня хуҗасы килеп китте, шикаять белдерде. Үле тычкан турындамы, әфәндем? Әйе. Эш урынында үле тычкан табасыз икән. Ләкин моңа кадәрге рапортларыгызда мондый очраклар теркәлгәне юк. Әлеге кеше тычкан тапканыгызны, гәрчә мин алай уйламасам да, ул тычканны сезне куйганыгызны әйтте. Өстәвенә көчләп ришвәт алуыгызны да. Барысы да уйдырма, әфәндем. Ул пекарняның протоколы бар миндә. Үле тычкан табылганын теркәдек. Ришвәт алган булган булсак, язар идекмени? Ә нишләп пекарня хуҗасы киресен әйтә? Ниндидер дошманлыгы бармы сиңа? Нишләп булмасын? Безнең кебек намуслы хезмәткәрләрне җиңә алмагач, яла ягарга тотына. Һәм аннары ул безгә ришвәт тәкъдим итте. Моны кабул итмәгәч, өстебезгә ташланды. Көчкә качып котылдык, әфәндем. Тыңла, Филүр әфәнде. Эшегез үтә җаваплылык сорый. Сак булыгыз. Ярар, әфәндем. Кузгалырга рөхсәтме? Ни, искәртеп куям. Моннан соң инспектор белән йөриячәксез. Кануннар моны таләп итә. Аңладым, әфәндем. Нишлибез хәзер? Инспектор бар хәйләбезне ачыкласа, барсы да синең аркада. Мин алай эшләмик дип әйттем. Тавышланма, әйдә киттек. Инспектор барысын да беләчәк. Эштән куып чыгарачаклар, хәтта төрмәгә дә тыгачаклар. Җитәр инде сиңа тавышланма, халык ишетә. Алло. Нәрсә? Кайда? Ярар, ярар киләм. Нәрсә булган? Улымны хастаханәгә яткырганнар. Миңа тиз генә китәргә кирәк. Ярар, соңрак күрешербез. Ярар, сау бул. Улым, улым, нәрсә булды? Табиб әфәнде, әйтегез, нәрсә бул булган балама? Тынычланыгыз, әфәнде, тынычланыгыз. Балам, ни булды сиңа? Ник бер сүз әйтмисез? Башы бик нык авырта башлады. Сине тота алмадым. Телефоның сүндереп куелган иде. Филүр әфәнде, килегез әле. Бүлмәгә барып сөйләшик, әйдәгез. Балам. Филүр әфәнде, сезне сөендерергә бик тә теләр идем, әмма безнең өчен бик тә сәер хәл бу. Шушы турыда хезмәттәшләрем белән сөйләштек һәм шундый нәтиҗәгә килдек. Нинди чир белән чирли улым, табиб әфәнде? Нәрсә булган аңа? Бары тик дуңгызларда гына очрый торган чир инде бусы. Дуңгызларда дисезме? Хаталанмыйсызмы, табиб әфәнде? Юк. Трихомоноз чире. Бу чир бары тик дуңгыз ите ашаучыларда гына очрарга мөмкин. Ни гаҗәп, моның бит булуы мөмкин түгел. Безнең өйгә дуңгыз ите кергәне юк. Балагыз бу чирне дуңгыз ите ашап йоктырган дип әйтмим мин. Чиргә сәбәпче үле тычкан. Үле, үле тычкан? Әйе. Безнең өчен дә яңа нәрсә бу. Шушы чир бары тик тычкан ашаган дуңгызларда гына очрый икән. Һәм билгеле бер вакыттан соң дәвалау мөмкинлеге дә юк. Ни рәвешле булганын әйтә алмыйм, ләкин улыгыз ничектер үле тычкан ите ашаган. Син нинди кеше? Халык ипи көтә миннән. Бу урын ябылса, халык нишләр? Кешеләрнең ризыгы белән ничек шаяра аласың? Залимнан хак дәгъваламыйлар. Кеше булсаң, моны эшләмәс идең. Ләкин җәберсетелгән кешенең рәнҗеше төсәсен исеңнән чыгарма. Ходайдан сорыйм, ул тычкан бер көн табыныңда булсын. Ни кызганыч, кулыбыздан бер нәрсә килми. Ярдәм итәргә бик теләр идек, тик гафу итегез.